Hürmetli tamaşaçılar, bugün tiyatrımız için, Tatar halkı tiyatr sanatı için bir zor vakıga, gerekli data bilgilep ütüle. Naqmine 1988 yılının 19 mayında görnekli dramaturg, tanılgan rejissör, talantlı artist, Tatar tiyatrına nigiz salışlarının birisi Kerim Galiulı Tinçurin'in ismi bizning tiyatrımızga berildi. Mine indi 44 yıl vakit uzayıp gitken. Elbette şu 44 yıl için kıskası biz şu isimni yürütüğümüz bilen şiksiz gururlanabız, dertlen icad etemiz, işleyimiz. Bek zor rahmat, әлеге sözlerini söyledi bizning Tinçur Teatrının muzeyinin жетекшisi, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Розалия Валиахмет кызы Чабатова. Театр исеменә әйтәсе килә, Розалия Валиахметовнага шушы музейны оештырган өчен һәм шушы Tinçuri'nin театрының тарихын кадерләп саклап, яшь буынга җиткерү өчен. Һәм без әлеге туры эфирга Сезнең бит әле күчтәнәчегез бар. Күчтәнәчкә кадәр әле мин шушы көннәрдә генә мин приказны күрсәткән идем. Инде халыкка менә тагын бер кат күрәсез, менә шушы приказ. Бу инде Татар дәүләт драма һәм комедия театрына Карим Tinçurin исеме бирелү турындагы буйрык. Татар дәүләт драма һәм комедия театры. 1193 номерларда күрсәтелгән. Әлбәттә biz инде бик кадерләп саклыйбыз музейыбызда, килгән тамашачыга һәр вакытта горурланып күрсәтәбез. Розалия Валиахметовна, сезгә бит әле шушы истәлекле көндә хат килеп төшкән иде. Хәзер укып узармын. Biz инде Кәрим Tinçurin'ның zorluğun әйтеп үткәнчә бөеклеген саклауда зур эшләр эшлибез. Безнең театр администрациясе Фәнис Исмаилович та бу эштә зур хезмәтләр куя. Аңа да бүген шиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәм инде Кәрим Tinçurin'ның туганнарын эзләү, алар белән аралашу, аның нәсел җепләрен тоташтыру өчен без шулай ук күп эшләр башкарабыз. Бигрәк тә без бүгенге көндә Ростов шәһәрендә яшәүче Кәрим Tinçurin'ның туганы Фәрит әфәнде белән җылы элемтәдә торабыз. Ул инде безнең Казаныбызга берничә тапкыр килде, шулай матур очрашулар узды. Без инде аны шулкадәр яратып, сагынып каршы алабыз. Әле ул үз алдыбызга килсә, Кәрим агага шаптатыра, шулай тезгәүдә, затлылык, зыялылык анардан бер килеп тора. Менә быел бит инде хезмәттәшләрем Кәрим Tinçurin 135 еллыгы көтелә, шулай бит инде зур эшләр алып барабыз бүгенге көндә. Менә безгә хат килеп төште. Фәрит әфәндедән, әле ул электрон вариантта гына шундый зур шатлык, зур вакыйга Кәрим Tinçurin'ның нәсел шәҗәрәсен җибәрде ул. Менә хатны укып узыйм әле мин. Исәнмесез, театр исеменә язылган исәнмесез хөрмәтле Фәнис Исмаилова, Розалия Валиахмет кызы, сезгә Ростов шәһәрендә яшәүче Кәрим Tinçurin'ның туганы Фәрит Заһидулла улы Tinçurin мөрәҗәгать итә. Миңа Татарстан Республикасы Казан шәһәрендә берничә тапкыр булырга туры килде. Үткән ел мин Кәрим Tinçurin'ның бюсты ачылышында булдым. Иске танышларым белән күрештем. Мөлаем, игътибарлы һәм ихтирамлы сәнгать кешеләре белән таныша алдым. Siz barından da Arxangel ziratına barıp Kərім ağam җирләнгән урынны күрсәттегез. Татар дөньясы белән таныштырдыгыз. Һәм театр музеенда миңа театр тамашачылары белән очрашу оештырдыгыз. Шулар өчен сезгә шиксез зур рәхмәт. Казанда беренче тапкыр булганда зыялылар белән очрашулар башында Кәрим Tinçurin театрының администрациясе һәм күренекле шәхес Разил Вәлиев Tinçurinнар нәселенең гинекологик агачын булдыру кызыклы булыр дигән фикер җиткергәннәр иде. Менә хәзер бераз вакытым һәм сәламәтлегем булган вакытта мин шундый нәсел агачы проектын булдырырга тырыштым. Ул әле тулы түгелдер, искәрмәләр дә булыр. Күпләрне, бәлки, иң беренче чиратта актер, драматургның һәм режиссерның талантын мирас итеп алган шәхесләр бармы дигән сорау кызыксындырыр. Ләкин минем проектта сез андый шәхесләрне күрә алмассыз.
Әмма аның каравы, сез бирдә башка бик күп кызыклы, талантлы һәм яхшы кешеләрне таба аласыз. Алар бик күп кешеләрнең гомерен саклап калган табиблар, инженер-электрончылар, уникаль җайланмалар һәм программалар булдыручы инженер-программистлар, инженер-логистлар. Шулай ук сез Париж университетын тәмамлаган һәм хәзер вакытта Япониядәге Франция посольствосында эшләүче социолог белән дә таныша алырсыз. Шулай ук сәнәгать җитәкчеләре, төрле хөкүмәт бүләкләре һәм премия лауреатлары булган Кәрим Тинчуринның нәсел нәсихәтчеләре чит ил дәүләтләре территориясендә безнең техниканы эшләтеп җибәрүне тәэмин иткән, белгеч, Совет халкы беләргә дошманны җиңгән Бөек Ватан сугышында катнашучылар турында мәгълүмат таба аласыз. Сезгә җибәрелә торган нәсел агач проекты редакциясендә бу хакта кыскача мәгълүмат алырга мөмкин. Әгәр сезнең яки сезнең коллегалар тәкъдим ителгән проект буенча истәмәләр булса, әгәр сез аларны миңа җибәрсәгез, мин аларны һич шиксез карыячакмын. Сез драматург, артист Кәрим Тинчурин истәлен саклап калу буенча зур эшләр башкарасыз. Рәхмәт сезгә. Зур хөрмәт белән Фәрит Тинчурин дигән. Менә инде хатта да әйтелгән шулай бик эшлисе эшләр бар әле бездә карыйбыз, өйрәнәбез, тикшерәбез һәм төзәтмәләр әлбәттә керер. Без инде менә Фән Снаевич белән сөйләштек. 15 сентябрь бит инде зур юбилей көтелә Кәрим Тинчуринның. Шул вакытка нәсел шәҗәрәсен эшләп халыкка, тамашачыга җиткеребез дигән теләк белән яшибез. Зур рәхмәт Фәрит әфәндегә, бәлки ул безне карар. Исән сау булыгыз, Фәрит әфәнде. Хәзер инде хезмәттәшләрем. Хәзер инде 34 ел элек. 34 ел. Әйе. 44 ел элек. 34 ел элек театрга Тинчурин исеме бирү тарихына кайтыйк. Монда инде иң узак эшләүче, без беренчедән без чакырдык театрыбызның йолдызларын Әлфия Хасановны, Зөфәр Харисовны, Люция Галләмовны, Илгизәр Хасановны, Гүзәл Гарапшинаны. Сез инде шушы вакыйгаларны үзегез күргән, шушында катнашкан кешеләр. Әйдәгез, башлап Зөфәр абый, сез башлап җибәрегез. Әлхәмдүлилләһ шөкер, бу чорда безнең театрда баш режиссер булып Рабит Абибатулла эшли иде. Һәм әйтәсем килә, безнең театрга Тинчурин исеме бирелүе аның шәхсән бик зур хезмәте, бик зур йөрүе сәбәп булды дип әйтәсем килә. Шул килгән көзлектә ул бездә Кәрим ага Тинчуринның хикмәтле доклад спектаклен куйды. Менә шуннан башланып китте аның эше бездә. Һәм бу чорда нәкъ менә шушы театрыбызга Кәрим Тинчурин исеме бирелгән көннәрдә без театр инде Кремль театры булудан туктап, драма һәм комедия театры исеме алган иде. Без профсоюз урамы 19-нчы йортта элеккеге аптека бинасын ремонтлап, үзебез театр ясап, шунда төп урыныбыз шунда иде, ләкин сәхнәсе дә бар иде. Дип уйлап, театр биналы булды дип уйлап йөргән көннәрдә Рабит абый Илдар Юзефның Мәкәрҗәгә барган идек спектаклен куя иде. Менә шунда ниһаят, әлхәмдүлилләһ шөкер, театрыбыз исемле булды. Шулай да бу Тинчурин исемен бирү идеясы ничек туды? Кем шуны хәтерли? Мин сөйләмәм. Әйтегез. Мин менә бүген Кәрим Тинчурин театры исеме бирелгән көн дигәч, иң беренче Роберт абый күз алдына килеп баса. Роберт Мөслих улы Батулла абыебыз. Мин аның укучысы. Ул безгә режиссура дәресеннән керә иде. Театральныйда укыганда шул вакытта менә ул Заһидә ханымга Кәрим Тинчуринның хатынына барып йөри иде. Заһидә ханым язучылардан аны гына кертә торган булган, Роберт абыйны гына бүтән бер кешене дә кертми торган булган. Аның сәбәпләре күптер инде. Ул ишеген бикләп яшәгән бит инде. Кәрим Тинчуринны кулга алгач, куркып качып йөргән инде, кыскача гына сөйлим. Шул вакытта ук режиссура дәресендә
Роберт абый ул бит әдәбиятта без аларны укымадык, аларның кичерешләрен, аларның төрмәгә эләккәннәрен, газапланганнарын ул бер кайда хәзер дә әдәбиятта язылмаган. Ул безгә бер кайда да бер җирдә дә язылмаган нәрсәләр турында шул вакытта сөйли иде. Заһидә ханым турында да сөйли иде. Кәрим Тинчурин, Шамил Усмановлар, менә хәзер дә ул Роберт абый монда килеп халыкка, тамашачыга, балаларга шушы бер кайда язылмаган вакыйгаларны бик гыйбрәтле вакыйгаларны җиткерә сөйләйме? Безгә шуны сөйли иде, без авыз ачып тыңлый идек әлбәттә. Шул вакытта ук әйтәләр, нишләп менә Кәрим Тинчурин исемендәге театрымызга тиеш? Ул бит аның бит әсәрләре бөтен театрда бара. Ул мәңге югалмый торган, мәңге төшеп калмый торган әсәрләр менә. Менә безнең Сүнгән йолдызларда хәзер икенче тапкыр куелыш ничә еллар бара инде. Ул бер качанда, ул Камалда да бара, ул халык шыгырым тулы башка театрларда бара. Менә нишләп Кәрим Тинчурин театры булмаска тиеш дип менә кел шул турында безгә менә сөйлидер. Менә шуның артыннан шул вакытта ук йөрде инде ул. Аннан соң мин театральныйны бетереп шушы күчмә театр дип әйтәбез инде, драма һәм комедия театрына эшкә килдем. Бер заманны безгә яңа режиссер килде диләр, Роберт Батулла. Шайтып, Роберт абый ул сразу килүгә үк беренче җыелышта ук әйтте, мин узак эшләмим, мин узак эшли торган, бер урында узак эшли торган кеше түгел. Шушы 2 ел эчендә безне Кәрим Тинчурин исемендәге шушы мәхшур исемле, атаклы исемле театр. Һәм менә бу бинаны да безгә бирү турында ул сүз башлады. Мин аны бик яхшы хәтерлим. Ул сүз башлады, менә шушы бина безгә тиеш дигән сүзне. Аннан безнең карифиларыбыз әлбәттә ул бик зур вакыйга, бик зур аның турында сөйләп бетереп булмый бүген. Әмма ләкин менә Роберт абыйның бик зур, бихисап бик зур менә әйтеп бетермәслек эше бу. Һәм аны искә алучы да юк. Мин Роберт абыйның юбилеенда укучысы буларак котларга чыккач, Роберт абый безнең театрны Кәрим Тинчуринны итте дип кычкырып куям инде. Равил Шарафиевның әйткәне бар. Менә ул турыда беркем дә сөйләми, язмый. Ул бит шул хәтле, улай һаман да дәвам итә. Һаман да безне менә ныкландыра, шул хәтле менә безнең истәмәкер торыйдым, шуллакта Рабит ага белән Рабит аганың без зур шундый хезмәтләр куйганын беләбез театрыбыз өчен. Без аның хезмәтен бәялибез. Һәм бүгенгесе көндә безнең театрыбыз Рабит ага белән бик җылы мөнәсәбәттә, һәр вакытта аралашуда, һәр вакытта очрашуларга чакырабыз. Без инде менә тамашачылар белән дә, үсеп килүче яшь буын белән дә, укучылар белән дә Рабит аганы һәр вакытта очраштырабыз. Шушы мәгълүматларны, Кәрим Тинчурин тормыш юлы, иҗатына багышланган мәгълүматларны яшь буынга җиткергә тырышабыз. Рабит ага аркылы һәм әйтәсем килә, Рабит аганың кылган хезмәтләре, яхшылыклары онытылмый. Без аны беләбез, бүген дә biz аны зурлап, һәр вакытта театрыбызның якын дусты дибез. Бүген дә без аны очрашуга чакырабыз, ул безне ташламый, ул безне Аллага шөкер ташламый, Роберт абый. Менә мин уйлап куйдым, Роберт абый безгә режиссер булып килмәгән булса, әгәр дә Роберт абый булмаган булса, biz Кәрим Тинчурин исемендәге театр ул турыда сүз булганы да юк иде. Ул менә шул хәтле зур эш башкарды, рәхмәт аңа, исән сау булсын, озын гомерле булсын. Роберт абыйга бәхет, шатлык телибез. Әгәр әлбәттә безнең театр һәр вакыт Роберт абый белән элемтәдә, һәр вакыт ул монда рәхәтләнеп, шатланып килә. Без аны һаман 1000 тапкыр тыңласак та һаман җылап аның сөйләгәннәрен тыңлыйбыз, очрашып торабыз. Рәхмәт аңа. Бүген сәгать 12-дә без аны белән очрашу оештырабыз. Бездә бүген кунакта гимназия укучылары һәм артистларыбыз булачак. Рабит ага менә нәкъ шушы уңайдан, истәлекле тат уңайыннан безнең театрыбызда кунакта. Люция апа, менә искә алыйк әле, артистлар нәрсәләр эшләде шушы исем бирер өчен? Шул вакытта артистлар ничек менә йөрделәр? Андый әйберләрне мин инде менә минем хәтерләвемчә 86 елда Тумашев Равил Рәхимович киткәннән соң безнең театрга Роберт абыйны режиссер итеп куйдылар, баш режиссер итеп.
Ул килүгә, менә аның бөтен уе, менә гүзәл әйткәнчә, ул инде Тинчурин исеменнән ул менә Тинчуринның хатыны белән тыгыз элемтәдә булып, аның менә бөтен идеясе, бөтен ни ул шундый ни кеше теге, ничек дип әйтәләр инде, фанатик менә шундый. Менә шушы эшне ул булдырып чыкты. Килүгә ул Тинчуринның Мортаза хикмәтләре дип хикмәтле докладны куйды ул. Без анда менә бик шәп итеп куйды. Үзенчәлекле мен анда Гөлҗамалны уйнадым, Зөфәр Мортазаны уйнады. Аннан соң ул куйды Низам уйнады. Харис Хатилов уйнады, Низам уйнады. Шуларны уйнады Гафуит. Менә аннан соң ул Илдар Юзеевның куйды. Мәкәрҗәгә барган идек, менә шушы вакытта шушы исем безгә бирелде. Шундый матур спектакльләр куйды. Аннар менә миңа артистка буларак ул мен инде теге тискәре образлар уйный башлаган иде. Ул минем Фәнәвилнең без куйдык Әлмәттәге язмышында ул миңа шундый характерный образны әйтте. Менә шундыйрак булыр, шундый образларда уйный ала торган актриса итеп. Мен инде теге исемнәр бирелү теге исемнәрне ничек ансын үзе генә беләдер инде ул. Хәзер элек тә шулай иде ул, хәзер дә шулар. Менә теге бюст куйдыра башласаң да, һәйкәл ача башласаң да, силый бер тарих була бит. Шуңа күрә аланы үзе генә беләдер, ничекләр эшләгәнен. Без артистлар инде бик сөендек, чынлап та сөендек. Күчмә булган, андра драма комедия театры булган, шундый статуслы Тинчурин эшләгән бинада без шушы бинага күчкәч, Тинчурин исемен җиткәч, менә мин хәзер дә горурланам. Рәхмәт Роберт абыйга. Афәрин. Илгизар абый, бу көннәр ничек истә калды сезнең хәтерләрдә? Минем беренчедән Карифның сүзләре искә төшә. Без шундый театр төзербез. Ул тарихта алтын хәрефләр белән язылар дигән. Әгәр искә алсак, безгә кадәр эшләгән әйтик 60 елларда эшләгән безнең инде быелга күчкән артистлар искә төшә. Алар да шушы әйберне хыялланганнар да шундый бинада эшләү турында. Алар безгә дә бер 10 елы салкын клубларда, салкын машиналарда, шундый салкын гостиницаларда уйнау туры килде уйнарга. Менә без дә шушы, алар кебек без дә хыялландык шундый зур бинада эшләргә. Һәм дә күчмә театрдан ниндидер аерым бер исем алырга, ниндидер статус алырга хыялланган идек. Һәм менә ул безнең тормышка ашты. Аллаһка шөкер. Мен шулай яскиләр шулбыз. Әлфия Хасанованың ничегрәк истә калган 88 елның 19 майы. Истә калган дип, менә бүген дә әле генә шушыны уйлап утырам. Ул чынлап та бик зур менә бүгенге көндә бу вакыйга. Әмма дә ләкин ул вакытта без бүген менә шушылай итеп сөйләсәк тә, ул вакытта әле без яшь булган. Без аның шушының хәтлек зур шәхесле исемгә ия булганыбызны төбеннән арлык аңлап та бетермәгәнбездер. Менә гүзәл әйтә, әгәр дә Рабит абый бездә режиссер булмаса, без лаек булыр идек микән бу исемгә ди. Мөгаен тарих һәрбер әйберне үзе ул урынына куя торгандыр. Менә шушы исемне алырга тиешле булган өчен безгә Рабит абый режиссер итеп китереп куелгандыр дип уйлап утырам менә бүгенге көндә. Әйе, аларның мөнәсәбәтләре бик якын булган Заһидә ханым белән. Ул менә былай гына очрашып автобуста утырып барганда да шул Заһидә ханым турында сөйли башлый. Аның истәлекләрен җиткерәсе килә. Менә мин аны элекке заманда яшьлегемә кайтып уйлап карыйм да, ул вакытта мин аны бөтенләй бер төрле кабул итсәм, мин бүген Тинчурин дигән исемне бөтенләй башкача кабул итәм. Менә монда килеп кергәч, аның рәсемнәре, аның аралашкан кешеләре, аның кулланган әйберләре миңа бүген бөтенләй ниндидер икенче төрле бик зур шәхеснең бик зур кулланышта булган әйберләре булып, нигәдер менә йөрәгемне тетрәндереп, елыйсымны китерә. Мин инде әлбәттә артык теге хисле булган өчен генә түгел. Менә вакыт шушының хәтле тиз үтә
Менә еллар тузаны инде аларны басып киткән. Бүгенге көндә күпме генә без яшьләргә аны аңлатырга тырышсак та, алар аны барыбер без бүген кабул иткәнчә кабул итә алмыйлар әле. Менә Алла бирсә килер бер көн, менә шушындый безнең Розалия шикелле сәнгать әһелләребез булса, безнең театр бик көчле артистларга бай дип әйтәсем килә. Сәхнәләребездә ул язып калдырган шушы данлыклы сүнгән йолдызлар. Камал театрының инде бүгенге көндә үзенең бүген балкып флаг булып күтәреп йөри торган зәңгәр шәлләре булып, шушылай тәрбияләнгән буын. Әлбәттә, онытмас. Алар аны шулай ук без менә дирелтеп, без менә шушылай кабул иткән шикелле көннәрдән бер көнне алар да аны шушылай итеп кабул итеп зурларлар дигән өмет белән мин яшим. Әлхәмдулилlah. Мин шулай булсын. Яшьләр бик акыллы, бик белемле бүгенге көндә, бик кызыксынучан. Мин бик вакыт каралы без бу хәтлек кызыксынучан түгелик ахрысы дип яшьләргә бик каты кызыксыну белән бик кызыгып хәтта көнләшеп карап торам. Зөфәр абый, менә сорыйсы килә, Тинчурин исеме бирелгәч, театр эшчәнлеге ничек дәвам итте? Үзгәрдеме бер нәрсә? Менә әлегә Әлфия әйтеп китте. Әлбәттә без үзебезне, ул бит статус. Ул үземне исемсез йөргән, мин кем икән дигән, менә исемсез йорттан йортка күчеп йөргән артистлар өчен әлбәттә бер көндә Галиәскәр Камал театры иде. Һәм менә кинәт кенә бер көндә билгеле булды. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрына әйләнде. Тинчурин тумышы белән шушы Камал театрынан чыккан театр сеп, ныгып, газаплар кичеп, Илгизәр әйтмешли, салкын клубларда, салкын гостиницаларда, фатирларда йөреп, менә шушылай түбәннән, тормышның төбеннән күтәрелгән театр бер көнне балкып, исемле булуы, әлбәттә, ул менә безнең тормышыбызда, театр тормышында бик зур бурылыш. Әлбәттә, без ул вакытта аны аңлап бетермәгәнбез бәлкем. Үзебезнең статус. Статусына. Тағы бір генә фикер әйтим әле. Менә әйе исемсез, нисез дип әйтсәләр дә, без һәр вакыт шушылай исемебез булмаса да үзебезне Кремль театры дип горурланып йөрик. Чөнки без сер бирәсе килмәйде. Менә ул профсоюз урамына күчкәндә, юк, без анда күчәсебез килеп күчтек дип әйтә алмыйм. Анда безнең бөтенләй күчәсебез килмәде. Сәйит Шакуров үтеп барышлый, тукталыш, бурылыш. Сәйит Шакуров әйткән бит элекеге директор безнең. Тинчурин театры, безнең театр, шушы үз бинасына кайтырга тиеш. Ул шушындый бөек шәхеснең исеме астында эшләргә тиеш. Анда шушының хәтле данлыклы артистлар, мәшһүр артистлар эшләгән театр бу дип, һәр вакыт ул безнең шушылай күчмә театры булса да, Кремль театры булса да, горурланып, яратып эшли торган директорыбыз булган безнең. Аның да безгә теге нәрсә васияты, нәрсә дип әйтәләр әле калдырган рәхмәт. Әманәт, васияте. Нәрсә калдыралар безнең өчен җан. Сүзе. Насихаты. Безнең өчен янып киеп яшәгән. Хөрмәтле артистлар, менә без бүген туры эфир алып барабыз музеебызда. Розалия Валиәхметова җитәкчелегендәге Сүзмәс утлар яктысында дигән туры эфир безнең катнашалар Әлфия Хасанова, Розалия Чабатова, Зөфәр Харисов, Люция Галләмова, Илгизәр Хасанов, Гүзәл апа Рапшина. Әле әйтәсе килә 25 көнне Илгизәр Хасановның юбилей, 65 яшь тула. Алмагачлары спектаклен уйнаячак, бөтен тамашачыларны чакырабыз. Әгәр дә инде шул еллар турында истәлекләр булмаса, мин сездән хәзер Тинчурин театрына үзегезнең теләкләрегезне әйтүне сорар идем. Аннан инде Розалия Валиәхметовна йомгаклар иде безнең тапшыруны. Әйтәгез, башлыйбыз Гүзәл ападан. Менә минем әйтәсе сүзем
Әлфия ханымны дәвам итеп, менә без бөтенебездә инде карифилар белән эшләдек ул вакытны, әйме? Чынлап та Лүтсия апалар, Фарсиннар, Гатаби Нуруллиннар, Сафиян Ибрагимовлар, әйме? Гатаби Нуруллин шигырен язадыр иде, Сафиян аби шунда көйін язадыр иде. Ул Үзебезнең гимн була иде җырлары. Ул Тәүфик абыйлар, ул итальян гармон белән элек бит фонограммада нәрсә дә юк иде, әйме? Безнең гөрләп барадыр спектакльләр. Тамашачы сыймый иде, әйме? Шул хәтле чынлап та зур талантлы, менә бүтән килгән режиссер безнең артистларыбыз талантлы дип әйтә. Әйе, мактыйлар. Ул вакытта менә мин Лүтсия Фарсина белән бик озак гастрольдә йөрдем, әйме? Тиш тәрәзәсе юк. Гостиницаларда, общежитияларда, әйсеңдә бар иңа. Менә шушы сүзеңне яңадан аны кабатлап тормабыз. Режиссерлар эшлисе килә дип. Марсел Хакимович үзләрендә куйган иде инде Әни Килдән Шариф Хусайновның. Шуннан соң бездә репетиция ясаганда Камал театрларына кайтып әйткән икән дигән сүз Ислам ападан ишетеп калган. Менә барып өйрәнегез Тинчурин театр артистларына ничек итеп уйнарга икән. Һәм шулай ук ташкыннарны. Бездә төнге сәгать 2-дә Дворец химиклар сараенда элекке заманда сдача дигән нәйбер бар инде. Шуны күрсәтмәсәң, халык алдына чыгармый торганнары 12-дә тапшырдык. Марсел Хакимович куйды. Шушы безнең Ташкыннар спектаклен үзе генә Марсел Хакимович үзе генә әйтмәде. Тамашачы әйтте. Үзләренең артистлары безнең спектакльгә караганда сезнеке 1000 кат яхшырак дигән безгә бик зур мактау сүзләре яудырдылар. Лүтсия Фарсина белән йөрдем, 55 яшын тилмереп көтеп алды, 55-тә пенсиягә чыга. Беләсезме? Хәзер менә бит инде ул вакытта Камал театрлары 55 яшьтән пенсиягә китмәде. Теге миналарны бит Яшып фурлап әйтмим. Бездә ул салкын автобуслар, ул салкын гостиницалар, мин эләктем улай бергә. Мин күрдем аны. Күпчелек артистлар эшли алмаганнар, түзә алмыйча имеп катып туңып увольняться иткәннәр. Гүзәлнең сүзе монда әйтеп булмый. Бу гүзәллек түгел. Римати. Әйе, мин аның урынына вотка керттеләр. Менә улар салкынга түзә алмыйча кайтуга увольняться итәм, кайтуга дип әйткәндә увольняться итеп киткән. Мин килдем театралидан, аның ролен миңа сразу тоттырдылар, гастрольгә чыгарып җибәрделәр. Шулай ук театралидан сынтыгы киемнәрдә алама сәләмә киенә дә белмибез яшь вакытта. Ул тулыпны күтәргесез өстерәп йөрткән буладыр ягындаймы. Шул хәтле менә хәзерге яшьләр дип әйтәбез. Хәзер автобуста Роберт абый автобусны сүндер, эссе, кабыз, салкын дип менә шулай итеп кычкырып баралар. Без катадыр, туңадыр, батып каладыр, тракторлар бәстәп чыгаралар. Менә Лүтсия Фарсина тилмереп көтте 55 яшын. Кашан пенсиягә чыгам да, кашан китәм театрдан дип. Артистның китәсе киләме? Юк. Артист гомергә, артист сәхнәдә үлә. Күчмә театрда юк. Артистлар пенсиядан соң эшли алмыйлар иде. Сәламәтлектә калмыйдыр иде. Нинди генә ул Лүтсия Фарсиннар, алар бит нинди артистлар булганнар. Шул хәтле алар бит инде искиткеч артистлар булганнар. Менә мин аның белән бергә йөрдем, менә теге гастрольдән кайткач төнне почтага китәдер, переговорга сөйләшергә нинди сотовый телефонда юк, бер нәрсә юк. Шул хәтле менә ул гостиницада бер ватык радио буладыр инде, ул сөйләсә сөйлидер, сөйләмәсә сөйләмидер. Менә мин радио дигәннән Роза Хабиб Рахманова белән гостиницага кергә туры килде. Радио сөйләми, алдыда тегендә радионы бара сүтә, битә, шуннан радио сөйли башлады. Битәм Роза син укыдыңмы соң берәр нинди җирдә, ничек белеп эшләдеңме соң? Юк, нәрсәсендер шунда Булай үзе теге интуиция белән бургалый да радио сөйли башлый. Менә шундый артистка иде безнең, ул безнең шофер булып озак кына эшләде. Урыннар җмакта булсын. Урыннар җмакта булсын. Аларны да искә алыйк әле. Менә шундый артистлар иде безнең. Шул хәтле искиткеч артистлар иде. Хәзер яшьләр талантлы, әлбәттә, яшьләргә возможность күп. Мөмкинлекләр күп. Безнең күчмә театрда нинди вокал дәресе булсын, нинди танец дәресе булсын, нәрсә булсын. Шулай. Biz аңа карамастан җырладык та, биек тә, Аллага шөкер. Кеше
биелейлер киіп, тұлыплар киіп отырған жерде, міне мен хатırlayayım, басаношки киіп, сарафаннан, Қысқа жеңіл көйлектен. неден қысқа жеңілі жейге күлмектен өнегірек. Спектакльге Хилафлық келмейді, біз фанатлар едік. Фанатлар тәрбиеләділер, біздің оқытушыларымыз да, шулық Роберт Абибатуллалар да бізден фанатлар тәрбиеләділер. Театрда ақша жоқ. Ақша керек болса сразу театралидан кетігіз. Театрда ақша болмаяшақ. Театрны яратсағыз ғына оқығыз. Бізге мына шулық бізді шулай тәрбиеләділер. Бізде шул тәрбие сіңіп қалған. Мына шул. Бұларны тілектілеріңіз деп қабыл етейік. Әйе. Яшьләр Ақшашын түгілі ижат үшін, онан соң қазіргі заманданың ақшасы да керек енді. Яшьләр мына шуны аңласыннар иде, алар әлі көпшілігі біздің тарихны білмейлер. Біздің ничек ғазапланып жүргенде, біз ғазаплансақ та бізге рахат иде ничектер. Жоқ, мен шуны шулай деп сөйлегеннен соң бір башымнан уздырам. Қаралы мен екем қысайым мұнша кіріп білмен аша бердік бетенге қойсам, бір-екі сағат салқынға төзерге болғандыр енді, еш уақытта деп білеймін. Онары міне мені Гүзелінің әлігіне сөйлеулері шу қатылы дұлқымнандырды. Çünkü мен Лүция апа Фердинанд абайларының ғайласы біле бик yanından оралаштым. Hem әлімін оларын білмегенде Көшме театрында Муса Жәлил деген спектакльде Фердинанд оқыды да, бізді студентларына шушы спектакльні қорарға жіберділер. Мен енді ол уақыттан соң көпме ғұмыр өтті. Енді менің оларыны білгеннен соң hem шушы Муса Жәлил образын Фердинанд Фарсин шикілі тотар сәхнәсінде әлі кетіріп шығарған өтен артисіні мен білмеймін. Шушы бүгінгі күнде болса мен айта алмайым. Çünkü ол уақытта да артистларға егер де ихтибар деп айтасым келе менім. Артист өзіне берілген yüklемені шушының хәтлік yükламаса yükламай, ошамаса ошамай, оланы бар бір ішлей. Ихтибар елікте болмаған, қазіргі заманда да жетіп бете алмай деп айтам. Шуңа күрә менің тілегім, міне бізде ниндигіне зор шәхіслер ішлеп кетмегенлер, біз аларны ұнытмайық. Вақыт музейларға кіріп міне шушылай Розалия ханым біздің ісімізге түшіріп, матур етіп, шулық Фердинанд абайны, Лүция апаларына, Ғот абайларына, Сония апаларына, Кушловскаяларына, хәммесін, баршасында іске алып тұрырық. Әгер де біз іске алмасақ, келешекте аны яшьләр бүтінней іске алмайышақлар. Бұл оларға біздің дәріс сыман сіңіп барсын. Міне әнейлер балаларын үйрете бейт. Біз де шушылай етіп, еш бұғынны үйретірге керек деген fikirde kalan. Çünkü ülkenin bilmegeninin dehşeti. Şuna göre Tinşurin Tiyatro'nun şeceresin biz yaşlarga topşırığa tiyir. Tinşurin Tiyatro'nun негізі күчлі, hem biz bari bir halkşan oynadık çünkü biz halk arasındaydık. Hem bugünkü yaşlar da ilek buğun olmaşa kilgen yaşlar bizge de bizning tradisiyalarını, bizning sahnede yaşav maneralarımızı deb aytayım endi şu teatr sanatın devam etuvchilar bo'lsinlar edi degan umidda qolam. Shin ixlos bo'lsinlar edi. Birinchidan o'zlari oldinda, ikkinchidan tomoshachi oldinda. Albatta, Razaliya xonim zo'r ish boshqara, ilm qarshi bizning muzey bo'ldi har vaqt. Ismigina bo'ldi. Bik zo'r ish boshqara, hali uning vaqtida yetib bitmay. Mana tag'in bir isga tushdi, G'otaviy Nuralining Qortayamini yuragini jırlamagan kishi yo'q emi. Onu har vaqt jırlaylar, bütün artistlar u sahnadan tushmay. Mana aligida boyag'i mana onu bir kim bilmaydi. Bu bizim teatrning gimni bo'lib boradi. Mana onu yerlarga da mana nechagina kishi bo'lgandir. Shu xatli mana endi Lütfiye apа тілегіңіз. Мен нәрсе айтырға тілеймін. Міне мен шуша театр статусы, біздің енді Тинчурин театры статусы болғаннан соң, міне мен ол уақыттағы әлфия айтмышлер, біздің шағыштырулар олай болмағандар. Міне мен қазір ойлаймын, біз Татарстанда екінші театр болдық.
Менә шушы икенче театр ул инде күчмә театр уровененнан менә шу зур статуска менүбез дип мин фаразлыйм. Менә шушы статусны Аллага шөкер без әйбәт итеп алып барабыз. Алла бирсә безнең яшь буында бу статусны тотар. Алла бирсә Тинчурин театры исемен, Тинчурин театры артистларының үткәннәрнең хәзер эшләп барган киләчәк артистлары шушы театрны югалтмаслар, Тинчурин исеменә тап төшермәсләр дип уйлыйм Аллага бирсә. Бу инде безгә артистларга гына түгел, җитәкчеләргә дә, администрациягә дә кагыла. Әгәр дә администрация, әгәр дә җитәкчеләребез әз генә читкә тайпылсалар, битте дигән сүз. Шуңа күрә менә шушы Тинчурин исеме бирелгән театр, анда тегендәй сүзләр йөрде, мондый сүзләр йөрде, һаман да йөри. Бу Тинчурин исемендәге тарихи драма комедия театры булып калсын дигән өметтә яшим мин. Музыкаль театр башка җирдә. Башка җирдә кырдан да бар. Менә шушы театр, шушы Татарстанда Камал театры төзиләр, ул башка уровеньда. Безнең театр үз урыны, без Татарстанның уртасында, Казанның уртасында. Без экспериментлардан инде читтә булырга тиеш. Безнең кыйлабыз бар. Үзебезнең кыйлабыз бар. Шуңа күрә шушы хыянат итмәскә. Шушы юлны ничек башлаган безнең өлкән артистларыбыз, режиссерларыбыз, элеккеге директорларыбыз, менә шушы хәзерге Фәнис да шушы юлдан тайпылмыйчан, шушы театрны шушы уровененнан төшермичән алып барырга һәм бик ялгышалар, ниндидер театр яңарыш булырга тиеш, яңа ниләр булырга тиеш. Театр ул барбер шушы уровеньда да ул искерми, ул шушыны белән тәрбия бирә. Ихласлык бер кайчанда читкә кагылмады, юкка чыкмады. Аны теге ниндидер шартлы рәвештә генә күрсәтүләр белән, шартлы декорациялар белән генә, пантомима, биюләр, җырлар белән генә алыштырып булмый. Сүз ул һәр вакыт иң югары нокта булды. Театр ул әлбәттә сүз, ана теле, туган тел. Бик зур рәхмәт сезгә. Шуның белән тапшыруны йомгаклыйбыз. Илгизар абый нинди сүз? Мен Зөфәрнең сүзен кабатлап шуны әйтәс килә. Геббельс әйткән, халыкны бетерәсең килсә, тарихын бетер дигән. Әгәр дә театрны бетерәсең килсә, аның булган, узган тарихын, арткан киләчәк артистларга яшәргә сөйләмә, бетер. Театр бетте дигән. Комедия, Тинчурин театры, драма комедия театры булмаячак ул вакытта. İslamiye aparalarında teatr bulacak. Dürüst ettin İlgizar Maladis İslamiye aparalarında iska çürüger. İslamiye apa merhume etti. Hamman tınışlık yok bizge. Hamman tıngılık bir milyar deyip. Mına şuşunda köşkene birli. Bizne hamman nişiktir üzgertesleri kile, nişiktir üzgert kurasları kile, nersedir. Mına hamman tınışkına yaşayıp bulmuş deyip İslamiye aparalarında üzgelenip eytetirgan edi. Урыныш мактап булсын Исламия апаның театрыбыз чыннан да бүген алга бара традицияларын саклый. Менә Камал театрының үлгесе булып Зәңгәшел тора. Бездә сүнгән йолдызлар, менә шул безнең үлге булып, күп еллар 50-60-100 ел буе шушы үлге шушы сүнгән йолдызлар спектакле ачылсын һәм ябылсын. Рәхмәт. Әйдәгез, тапшыруны йомгаклыйбыз. Шунлапта Илгизар әфәнде әйткәнчә, бүген дә Кәрим Тинчурин әсәрләре актуаль, бүген дә республикабызның Рәсәй күләмендәге театрларның сәхнәләрендә гөрләп бара, бүген дә тамашачы ашкынып тулы залларга килә. Шуңа күрә шундый матур теләкләрдә калабыз. Безнең сәхнәләрдә менә сүнгән йолдызлар, Назлы кияү һәм башка тагын яктылыгы сүнмәсен. Кәрим Тинчурин әйткән бит, без кабызган утлар сүнмәсә дип ышанып әйткән үзе исән чакта. Әлбәттә, без дә ышанып калабыз һәм Тинчуриннылар булуыбыз белән горурланабыз. Колай дигәлек. Картаямыз соң йөрәкне җырлыйсызмы ахырда? Yes.
Yüreğim jırlarda jırlansa da. Yürek bir koşanda partayım. Yok. Oy koymalasın.